Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина. Исәнмесез? Бүген эфирда ләззәт эзләп барган, акчасыз да, бәхетсез дә калган. Әлмәт полиция хезмәткәрләре законсыз акча эшләүче ирне тоткарлаганнар. Язын чәчсәң, сазга чәч. Азнакайда язгы кыр эшләренә әзерлек бара. Объективта Рахманинов Әлмәттә бөек композиторны искә алдылар. Әлмәтнең полиция хезмәткәрләре интим хезмәтләр күрсәтүне сылтау итеп шәһәр кешенән акча таләп итүче ирне тоткарлаганнар. Гаепләнүче кызларның фотосурәтләрен интернет шелтәреннән ала һәм анкеталар төзегәндә куллана. Шикләнелүчегә карата нинди чик кую чарасы сайланган? Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы бүлегенең дежур частена 44 яшьлек Әлмәтле мөрәҗәгать итә һәм алдау корбаны булуы турында хәбәр сала. Билгесез затлар аны алдап 18 мең сумга якын акчасын урлыйлар. Оперативниклар ачыклаганча, гариза бирүче интернет шелтәрендә тиешле ял хезмәтләре турында белдерү таба һәм хат җибәрә. Аңа Настя исемле кыздан җавап килә. Ул 2800 сум күләмендә алдан түләп кую кирәклеге турында хәбәр итә. Язышу башлана. Кыз үзенең үй адресын әйтә. Тик менә үй янына килеп җиткәч, егет домофон ишегенең бикле булуы ачыклана. Ир бу хакта кызга хәбәр итә. Анысы ишек ачу өчен 1400 сум акча сорый һәм счетына акча күчерергә тәкъдим итә. Егет таныш булмаган кызның үтенечен үти. Шуннан соң зыян күрүчегә билгесез ират шалтырата һәм янәсе кызга кыйнау куркыныч янамасын өчен иминiyet хакы сыйфатында 16 мең сум акча таләп итә. Алдау корбаны булуын аңлагач, зыян күрүче полициягә мөрәҗәгать итә. Әлмәтле шалтыратучының таләпләрен үтәүдән баш тарткач, аңа яный башлый. Үз гомере өчен куркып мөрәҗәгать итүче явыз ниyaтле хисабына картасында булган барлык 12 мең сумны күчерә. Тик әңгәмәдәш бөтен сумманы таләп итә. Алдау корбаны булуын аңлап, зыян күрүче полициягә мөрәҗәгать итә. Җинаятьчеләрне эзләү бүлеге хезмәткәрләре җинаятьченең телефон номеры Тольяттида теркәлгәнлеген ачыклый һәм аның фатирында шикләнелүчене тоткарлый. Ул бу шәһәрнең элек хөкем ителмәгән 32 яшьлек Тольятти кешесе булып чыга. Шикләнелүче сүзләренә караганда, ир ял хезмәте күрсәтү турында анкеталар урнаштырган һәм ышанучан гражданнардан акча алган. Ир үз гаебен таныган, зыян күрүчегә китерелгән матди зыянны тулысынча каплаган. Хәзерге вакытта тикшерү бүлеге тарафыннан Россия Федерациясе Җинаять кодексының 159 маддәсенең 2нче өлеше буенча җинаять эше кузгатылган. Шикләнелүчегә карата сагастын алу рәвешендә чикләү чарасы сайланган. Мария Китаева, Фирай Юнусова, Әлмәт районы буенча эшке эшләр идарәсе матбугат хезмәте материаллары буенча. Тиздән басуларда язгы кыр эшләре башлана. Шул уңайдан Азнакай районы хуҗалыкларында техниканы кабул итү комиссиясе эшләде. Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Азнакай районы хуҗалыкларында техниканы кабул итү комиссиясе эшли. Барлыгы 7 хуҗалыкта, шул исәптән агрофирманың 2 отделениесында тикшерү булды. Инде менә тикшерүне башладык Союз агро хуҗалыгыннан. Бу инде безнең основной инвесторларның берсе. Бездә алар өчәү, Союз агро, агрофирма Азнакай агросела группның һәм инде Август фермасы керде. Узган ел 10 мең гектар җир белән. Союз агрода безнең 17 мең гектарга якын җирне били һәм инде бездә аларның молочный комплекс Актүбәдә урнашкан. Бүгенге көндә 80 тонна сөт савалар. Татнефть елда язгы чәчү эшләрендә, убырк эшләрендә ярдәм итеп торалар алай. Маганов Наил Фәтишка бик зур рәхмәт. Аларның ярдәме булмаса инде монда юк көчле техникалар, монда юк эшләр башкарып чыга алмаслык. Запчастлар барлык әйберләрдә әзер, тракторлар 2 сменада эшләргә әзер, кешеләр белән тәэмин ителгән. Якын-тирә авыллардан да килеп эшлиләр, диде Союз агро машина трактор мөдире Тимербаев Илнар Закирович. Безнең Союз агрода бүгенге көнгә 42 тракторист эшли. Бу растениеводствода, животноводствода аерым кешеләр. Камазистлар, водительләргә килгәндә 25 водитель бүгенге көнгә. Безнең техникалар бүгенге көнгә 90% чәчүгә әзер. Һәрбер комплекста 2 сменага кеше җыелган. Семена удобрение ташырга КамАЗлар бар. Разбрасывательгә килгәнгә 6 туман һәм 5 Амазон. Бүген һава торышы аркасында гына туктап торалар. Чыгып китергә бүген эшләргә алар әзер. Мин инде уйлыйм, яхшы иттереп үткәрерләр чәчү компаниясын. Алар үзендә генә түгел, Әлмәт районына, Заинская керәк Узайкины, анда барырга тиешле. Ана инде Зеленороща һәм Самара, Клявлина мәйданнарында чәчү үткәрергә тиеш моннан барып. Шулай ук орлыклар буенча орлык әзерләү семенәләр. Аларның башында
семинар лабораторияларда каралган, чыгышлары яхшы. Bütün fitopatologik әйберләр буенча барсында документлар бар. Мин тагын бер мәртәбә әйтәм, безнең Союз Агро компаниясе яхшы иттереп чәчүләрне үткәреп, яхшы икмәк алырга мөмкинлекләре бар. Техника 100% эшкә чыгарга әзер дип белдерде хуҗалык җитәкчеләре. Һәм инде алар әлбәттә быелгысы елда югары мул уңыш алырга өметләнәләр. Без бүгенге көнне уже ашлама кертә башладык күп еллык үләннәргә. Күп еллык үләннәрне бетергәч яңадан уҗым культураларына, көзге культураларга кирип китәбез. Шуңа күрә шуның белән яңадан шуның артына тырмага да чыгып китәсең. Без узган ел инде уже 11-ндә чыгып киткәнек чәчергә. Инде без 4-сендә узган ел тырмага чыгып киткәнек. Быел әзгәнә артка шикте. Ну, бердә мишайт итми безгә. Җир җитешеп, үзенең вакыты җиткәчтән инде без бөтен кешеләр белән басуга күчәрбез дибез. Инде ягулык материалларына килгәндә алар да әзер безнең алынып куелган, ашламаларыбыз бар, сивүчеләребез бар. Шуңа күрә инде Аллага шөкер дип, Худайдан матур көннәр генә сорап, исән сау эшләргә дип кенә шушындай настроение белән яшәп ятабыз. Зур проблемалар юк. Чәчүгә керәләр, техникалар әзер, техосмотрлар узган, огнетушительләрендә средства индивидуальной защиты дип әйтәбез инде, алар бар. Молодцы, егетләр әзерләнгәннәр. Эльмира Шарифуллина, Рустем Акберов, телекомпания Луч, Альметьевск. Түбән мактамада бистә тарихына калган күптән көтелгән китап дөнья күрде. Түбән мактаманың көмеш айлары дип атала ул. Китапта 300 елга якын тарихы булган мәчетләр һәм ислам дине юлында корбан булган дин әһелләренең язмышы бәян ителә. Тулырак Рәдифә Ногманова материалында. Түбән мактаманың көмеш айлары исемле китап бистәнең тарихын чагылдырган чираттагы олы басма. Ул рус һәм татар телләрендә чыкты. Китапның авторлары исемлегендә 4 кеше: журналист һәм җәмәгать эшлеклесе Дамир Таҗиев, төбәкче Альбин Вәлиев, Тамырлар фонды җитәкчесе Марат Туйкин, ул идея авторы, һәм басманың редакторы итеп Шамил Бахманов күрсәтелгән. Шамил әфәнде басманы чыгаруга финанслата ярдәм иткән кеше. Үзе дә имамнар нәселеннән булгач, бу китапны чыгару күңел кушуы буенча башкарылган рәхәт эш, ди ул. Китап чыгару бала табып, аны багу белән бер, ди Марат Туйкин да. 2014 елдан бирле эшләп килгән Тамырлар фонды Татарстан авыллары турында инде 15 китап чыгарган. Дәвам иткән проектларда тагын берничә. Иң беренче битне кызыксынган кеше кирәк, чөнки без Әлмәт районына түгел инде, Лениногорск районы, Сарман районы һәм бүтән районнарда да эшләбез. Бер-беребезне табабыз, чөнки бүтән районда, бүтән авылларда бар тарих белән кызыксынучылар, төбәкчеләр, краеведлар дип әйтик. Шуңа күрә менә бер-беребезне табып, шулай аннары шунда иганәчеләр дә килеп чыга. Түбән мактамада беренче мәхәллә 1746 елда төзелгәнлеге билгеле. Советлар чорына кадәр нәкъ менә мәчетләрдә исем биргәннәр, никах теркәгәннәр, соңгы юлга озатуда дин әһелләре җилкәсендә булган. Бер сүз белән әйткәндә, кеше турында туганнан алып үлгәнчегә кадәр булган барлык мәгълүматны теркәүче загыс ролен үтәгәннәр биредә. Әлбәттә, советлар чоры урнашкач, дин әһелләре куылган да, атылган да, сөрелгән дә. Узган гасырның 30-60 елларында заманна корбаны булган шәхесләр китапта зур урын алып тора. Хәтта музейларда да юк иде. Түбән мактамадан китеп Казанда эшләгән имам хатиблар бар. Аларның биографияләре керде. Һәм совет чорында кемнәр динне алып барганнар, ул инде подпольный рәвештә алып барылган, аларның исемнәре дә китапка керде һәм бу бик зур истәлек. Китапны Түбән мактаманың Марс мәчетендә тәкъдим иттеләр. Чарада журналистлар, язучылар, дин әһелләре һәм мактаманың аксакаллары катнашты. Китап 70 мең тираж белән басылган. Аны авторлар Түбән мактама кешеләре арасында таратырга уйлый. Укучыларның фикерләрен дә көтеп кала алар. Әгәр дә китапка ихтияҗ булса, аны кабаттан бастыру мөмкинлеге дә бар диләр. Рәдифә Ногманова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Киләсе атнадан Рамазан ае башлана. Быел ул 12 апрель көнне тәравих намазы укыгач керә. Һәрбер мусульман кешесе ураза тотырга бурычлы. Ул ислам диненең 3нче баганасы. Ураза ул якты көн буена ашамыйча, эчмичә якынлык кылудан, әшәке сүзләрдән һәм гамәлләрдән тыелу, изгелек кылу ае. Әлмәт вакыты белән 13 апрель көнне 2:09 минутта сәхәрне тәмамларга кирәк. Ифтар, ягъни ашарга мөмкин вакыт 13 апрель көнне 18 сәгать 23 минутта. Алдан ураза тотарга ният кылырга кирәк. Ният ул алдан ураза тотарга уйлау. Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләрдән якты көн дәвамында Аллаһ ризалыгы өчен баш тарту. Без яңалыклар вакытында Әлмәт шәһәре буенча сәхәр һәм ифтар вакытын әйтеп барырга ниятлибез. Изге айда изге эшләр язсын.
Классик музыканың кеше сәламәтлегенә һәм рухи халәтенә уңай йогынты ясауы турында һәркем белә. Моннан тыш, төрле тикшерүләр барышында галимнәр музыканың ана карындагы ук баланың баш миен үстерүгә йогынты ясавын раслаган. Классик музыка тынычландыра һәм илһам бүләк итә. Әлбәттә, җирле музыкантлар үткәрә торган күп санлы иҗади кичләрдә һәм концертларда рухи яктан байып була. Арт кунакханәдә аерым атмосфера хөкем сура. Теманы алдагы сюжетта карагыз. Шәһәребезнең картиналар галереясында инде 11 ел дәвамында Арт кунакханә дигән исем астында иҗат кичәләре үтә. Һәр ай саен мәдәниятне яратучылар һәм тормышларын иҗат белән бәйләгән кешеләр эчке дөньялар рухи яктан байыту һәм уңай хис кичерешләр алу өчен монда киләләр. Апрель аенда танылган рус композиторы Сергей Рахманиновның туган көненә багышланган классика һәрвакыт заманча дип аталган бик матур кичә үтте. Бу көнне танылган музыкантның бөтен дөнья буенча танылган элегияләр, романслар һәм опералар яңгырады. Классика всегда современная. Классика һәрвакыт заманча яңгыр дигән төшемчә бар. Без моны тагын бер кат испатларга булдык. Бүген Сергей Рахманиновның әсәрләрен гадәттәгечә скрипкада, фортепианда уйнаячаклар. Ләкин әле тагын барабанда һәм кыңгыраулар ярдәмендә уйнап, без бу әсәргә яңарыш эшләргә булдык. Бу әсәрләрне заманча яңгырашы кичә безнең йөзек кашы булачак. Еллар үтә классикиләр һәрвакыт тыңланыла. Алар вакыт агышына карамый. Әлеге кешеләрдә концертлар гына түгел, төрле һөнәрияләре яки нинди дә булса сәнгать белән мавыгучы кызыклы кешеләр белән очрашлар да оештырыла. Декупаж, агач, пыяла открыткалар ясау һәм башка күп кул эшләре буенча мастер-класслар да оештырыла. Шулай итеп, үзең өчен кызыклы яңа мавыгу да табырга була. Арт кунакханә профессионаллар өчен үзләрен күрсәтү, иҗатлары белән халыкны таныштыру өчен бик яхшы мәйдан. Әлмәт халкы һәм шәһәр кунаклары өчен бу мәдәният тормышы белән бер дулкында булып, фикердәшләр табу урыны. Алсу Амирова, Вероника Рябова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай шәһәрнең нефтчеләре ярдәме белән төзелгән Туган якны өйрәнү музеенда тормыш көзгесе дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Әлеге чара Урал якларында туып үсеп, бүгенге көндә Санкт-Петербург шәһәрендә яшәп, иҗат итүче милләттәшебез рәссам Илдус Вахитов хакында. Азнакай шәһәре музеенда тормыш көзгесе исеме астында күргәзмә ачылды. Әлеге күргәзмә хакында музей директоры Халикова Ирина Илдар кызы сөйләп узды. Выставка проходит не просто так. Күргәзмә юкка гына Азнакай шәһәрендә үткәрелми. Санкт-Петербург һәм Азнакай шәһәрләре арасында хезмәттәшлек алып барыла. Без дус шәһәрләр. Зур әһәмияткә ия булган культура чаралары бу ике шәһәр арасында күмәк бердәм оештырыла. Мәсәлән, Сабантуй милли бәйрәмен без Санкт-Петербург шәһәрендә үткәрсәк, инде бүген бездә Илдус Вахитовның менә шундый матур күргәзмәсе ачыла. Бу безнең өчен бик тә мөһим. Ни өчен дигәндә, барлык азнакайлылар да мондый күргәзмәне Санкт-Петербургка барып карый алмас иде. Күргәзмә ачылу тантанасына рәссамнар берлегеннән кунаклар, рәссамнар берлеге рәисе Шиябиев Альберт Хазинур улы, Азнакай муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Шәмсетдинов Айдар Хәләфетдин улы, сәнгать мәктәбе тәрбиячеләре, сәнгать белеме укытучылары чакырылган иде. Рәсемнәрдә аның мәхәббәте чагыла, туган җиргә, әйләнә-тирә мөхиткә булган мәхәббәте тасвирлана. Шуңа күрә һәммәбезгә дә күргәзмә бик ошар дип ышанам. Әлеге чара бик күңелле, дус-тәнә мөнәсәбәттә узды. Концерт номерлары белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Юл хәрәкәте яшь инспекторларының матбугат үзәгендә катнашучылар Луч Әлмәт телекомпаниясендә кунак булды. Балалар телевидение эше белән таныштылар, үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр, журналистлык осталыгының нечкәлекләрен белделәр. Тулырак чираттагы сюжетта карагыз. Минем исемем Илгиз. Мин яңалыклар мәгълүмат хезмәте хәбәрчесе, һава торышы алып баручысы. Бүген мин сезгә безнең телекомпания турында, монтажлау һәм телевидение мөгъҗизасы турында сөйләячәкмен. Телевидение хезмәткәрләре эше белән танышу, корреспондентларга, төшерү һәм монтаж операторларына, алып баручыларга кызыксындырган сорауларны бирү, телевидениедә эшләү нечкәлекләренә төшенү, яңалыклар мәгълүмат хезмәте хезмәткәр ролендә үзеңне сынап карау. Бу юл хәрәкәте яшь инспекторларның матбугат үзәгендә катнашучыларга мөмкин булды. Әйдәгез татар редакциясенә керик. 22 марттан бездә татар редакциясе эшли башлады. Менә хәзер тавыш яздыралар. Безнең инде яңалыклар вакыты дип атала. Татарча алып барыла яңалыклар. Инде моңынча әле менә Луч телекомпаниясында безнең новости русча алып барылса, хәзер инде татарча алып бара башладык 22 марттан. Сез барыгыз да татарча аңлыйсыздыр, шулай бит балалар. Чөнки без Татарстанда яшибез, ике төрлелек булырга тиеш. Шуңа күрә яңалыклар вакытын бикләп карарсыз дип ышанып калабыз. Һәм юлда йөргәндә кагыйдәләрне җитди һәм төгәл үтәвебезне сорыйбыз.
Телекомпания бердәм механизм буларак эшли. Һәр бүлек ул нык чылбырның кирәкле һәм мөһим звеносы. Телеканал үссен һәм үз тамашачыларын сөендерсен өчен бу механизмда өзеклекләр булырга тиеш түгел. Луч Әлмәт телекомпаниясының яшь кунаклары өчен экскурсия нәкъ менә шул фикерне ассызыклады. Түбәдә менә мондый тәлинкә күрдегезме? Шуннан бөтен экраннарга сигнал тарала һәм телевизор карап була. Яңалыклар һәм башка программалар бара, хәтта мультфильмнар. Ялларда алар тулырак, озаграк бара. Балалар үзләрен телекомпанияның төп студиясендә яңалыклар программасының алып баручысы буларак сынап карады. Здравствуйте, в эфире новости, и я Медведев Артем. Экскурсия азагында балалар әлбәттә үз хис-тойгылары һәм тәэсирләре белән уртаклашты. Сезгә экскурсия ошадымы? Ә мин экскурсовод ролендә. Әйе, безгә барысы да ошады, күңелле булды. Әлмәт яшь хәрәкәт инспекторлары өчен Луч телекомпаниясендә танышу экскурсиясе узды. Юл йөри кагыйдәләрен пропагандалаучы яшь журналистлар диктор, алып баручылар, корреспондентлар, операторлар һәм монтажерлар эше белән таныштылар. Үзләре дә бу рольдә булып карадылар. Яшьләрнең репортажлары өчен бик күп яңа идеяләр туасына ышанам. Шушы чараны оештыручыларга һәм бирелгән бүлекләргә рәхмәт. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.